Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында Татарстан хәбәрләре тапшыруы студияда Илгиз Шәккуров. Без турдан-тур эфирда эшлибез. Алдагы минутларда. Татарстан юлларында үлүчеләр саны арта. Все соответствующие службы были готовы к выезду, обеспечены, заправлены. У всех должно быть необходимое оборудование. Ни өчен җәяүлеләр хәлакәт корбаны була һәм кайсы районнар авария урыннарын тәртипкә китерми? Безнең беренче репортаж. Көздән бирле газетада китермиләр, хат ташучы да юк. Почта безнең эшләми, зарплата бәләкәй аларның. Ни өчен Тукай районындагы авылда почта бүлеге эшләми? Толырак Гөлнара Миңнеханова. Алар бу шатлыклы вакыйганы 20 елдан артык көтте. Физика, химия кебек фәннәрдән лаборатор эшләрне без балалар үзләре эшли алмыйлар, безнең аңа мөмкинчелекләр юк. 18-нче гимназия укучылары 1 сентябрьдән яңартылган бинада белем ала башлаячак. Төзелеш барышын Алия Хайретдинова күреп кайтты. Гомерен үлмәс җыр иткән шәхес. Һава халыкка ничек суларга кирәк булса, аның җыры, аның моңнары шулай кирәк иде. Хания Фәрхинең арабыздан китүенә 5 ел. Искә алу чараларыннан Гөлнас Сәйфетдинова. Татарстан юлларында аварияләр саны кими, әмма хәлак булучылар саны арта. Ел башыннан 1000 хәлакәт килеп чыккан. Аларда 127 кешенең гомере өзелә, тагын 1800 имгәнә. Бүген әлеге куркыныч саннарның сәбәпләре турында хөкүмәт йортында юл хәрәкәте иминлеге буенча комиссия утырышында сөйләштеләр. Хәлакәтләрне булдырмый калу өчен профилактика чаралары, юлларда алып барылган эшләр, вакытында ярдәм күрсәтү, барсы буенча да анализ ясалды. Җитешсезлекләр бар. Кемдер буяу кызгана, икенчеләр вакытка сыешмый. Толырак киләсе репортажда. Дүшәмбе аэропорт юлында бер юлы 3 автомобиль катнашында авария булды. Кия машинасы зур тизлектә каршы як юлга чыгып, Изузига бәрелә. Җиңел машинаның йөртүчесе һәм пассажиры шунда ук үлә. Кичә Балтач районында ВАЗ машинасында 60 яшьлек ир-ат зур тизлектә куркыныч борылышта каршы якка чыгып, Ford автомобиле белән бәрелешә. Аның 36 яшьлек йөртүчесе авыр хәлдә хастаханәгә эләгә. ВАЗ йөртүчесе шунда ук үлә. Быелның беренче ярты еллыгында булган хәлакәтләрнең төп сәбәпләре бәрелү, җәяүләләрне таптату, юл читенә төшү. Һәр 3нче хәлакәт җәяүләләр катнашында килеп чыга. Һәр 4нчесе үлә. Күп очракта кеше үз игътибарсызлыгы аркасында бәләгә тарый. 14 районда җәяүләләр гаебе белән хәлакәтләр саны арткан. На автодорогах федерального значения зафиксирован рост всех основных показателей аварийности. На региональных в целом снижение, на местных выросло число погибших. Федераль трассаларда аварияләр саны арткан, төбәк юлларында бераз кимәгән. Шул ук вакытта җирле әһәмияттәге юлларда үлүчеләр арта. Ә менә хәлакәт урынына килеп җитү күрсәткечләре буенча вакытка сыешма очраклары күп. Махсус хезмәтләр ничә минутта килеп җитәргә тиешлеге нормативларда язылган юк исә. Превышение времени установлено во всех муниципальных образованиях. Беренче категория шәһәрләр арасында берсе дә вакытка сыешмый. Бу кара исемлектә Азнакай белән Түбән Кама гына юк. Иң аяныч хәл Әлмәт, Чистая Лабугада. Әлмәттәге 10 хәлакәттә инспекторлар ул урынга нормативта каралганнан 4 тапкырга, ә ашыгыч ярдәм бригадасы 5 тапкырга соңрак килә. Время, чтобы все соответствующие службы были готовы к выезду, обеспечены, заправлены. У всех должно быть необходимое оборудование и тому подобное и так далее. Быел хәлакәтләр күп була торган 100-гә якын урын билгеләнә. Мондый участокларны киметү буенча эш планы бар. Әмма әле 37 участокта аварияләрне булдырмау өчен светофорда юл билгесе дә куелмаган. Инде июльгә тагын шундый 12 урын өстәлгән. Выполнено мероприятие в полном объеме на 10 участках. На одном участке работа выполнена частично, завершается. Остаются невыполненные мероприятия на 12 участках. Анализ показал, что на автомобильных дорогах федерального и регионального значения Анализ күрсәткәнчә федераль һәм төбәк юлларында эшләр тулысынча башкарылган. Районнарда исә вакытында эшләмиләр. Ә башкарма комитетлар юл билгеләре кую буенча эш төгәлләнде дип хисап тоталар. Юлга сызылган полосаларны тикшердек. Утны кайтару коэффициенты нормативлардан түбәнрәк. Билге булмаган яки тиешенчә куелмаган башкарма комитет вәкилләренә карата административ эш ачылды. Тикшерү дәвам итәчәк. Яшел Үзән, Тәтеш, Питрәштәге җәяүләләр юлында юл билгеләре җитми. Әлмәт, Бөгелмә, Менделеевский районнарында сары һәм ак буяу урынына агын гына кулланалар. Те районы, которые попали в красную зону в этом докладе, и те районы, которые не устранили места концентрации ДТП по принятому решению, ты его прочитал, мы же приняли решение.
И по этим же муниципальным образованиям, пожалуйста, мне аналитикам, как сработала комиссия. Бүген мәктәп маршрутлары буенча да сүз булды. Тикшерүләр күрсәткәнчә, анда да җитешсезлекләр бар. Яңа уку елына автобусларның барысы да әзер булырга тиеш. Илгиз Шәкүров, Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Яшелүзән районыннан килеп ирешкән хәбәр: Идел елгасының алтын дип аталган утрауы янында кече күләмле 2 судно бәрелешкән. Бер кеше батып үлгән дип фаразлана. Бу хакта Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хәбәр итә. Вакыйга бүген кич килеп чыга. Дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре әйтүенчә, суднолар хәрәкәт иткәндә кара-каршы бәрелешкән. Бер ир-ат кимәдән егылып төшә. Хәзерге вакытта аны эзлиләр. Булган хәлнең барлык сәбәпләре ачыклана. Агачлар ауган, урамнарны су баскан татарстанлылар интернетка кичәге көчле яңгыр вакытында төшерелгән кадрларны куйды. Казанның Дәрвишләр бистәсендә көчле җил нәтиҗәсендә берничә агач ауган, Салмачының Үзәк урамын су баскан. Башкаланың Әмирхан Еники урамында да су елга булып аккан. Көчле җил һәм яңгыр республика районнарында читләтеп узмады. Әлмәттәге Тихоновка авылында җил агачларны электр чыбыклары өстенә аударган. Түбән Мактамада бер йортны яшен сугып, анда янгын чыккан. Синоптиклар бу көннәрдә табигать башка көйсезләнмәячәк дип ышандыра. Явым-төшемнәр көтелми, әмма эссе булачак. Плюс 28 градуска кадәр. Түбән Камада көчле яңгыр яуган сайын Шинник ширкәтендәге бакчаларны су баса. Әлеге хәл турында без репортажны июнь аенда да моннан 4 ел элек тә күрсәткән идек инде. Ул һаман хәл ителмәгән. Эш шунда ки, көчле яңгырдан соң шәһәрдә җыелган су ташкыны участокларга агып төшә. Бакчачылар шәһәр төзелгәндә, аның читендә яңа микрорайоннар булачагы исәпкә алынмаган. Канализация турбалары ул кадәр күләмгә исәпләнмәгән дип саный. Нәтиҗә булмагач, алар шәһәрнең башкарма комитетын судка бирә. Бүген беренче утырыш узды. Аның барышын Гөлнара Миңнеханова күзәтте. Һәр яуган яңгырны Шинник бакчачылары куркып көтеп ала. Шәһәрдән агып төшкән су участокларны баса. Гадәттә 100 бакчада шундый хәл кабатлана. Тагын 200 бакчачы күлләүкләр аша йөрергә мәҗбүр. Бүген аларның мәнфәгатьләрен судта Айнур Вәлиев яклап чыкты. Су агып төшкән сайын аларның бакчаларына керә, яшелчәләрне агза, төзелгән сарай корылмаларга зыян килә. Язын карырый башлагач, гомумән бакчаларга керә алмыйлар. Бу эш буенча шәһәр башкарма комитеты белән бердәм заказ департаменты җавап тота. Аларның бу мәсьәләне хәл итү өчен берни дә эшләмәве законлы түгел ди халык. Алар суны башка җиргә агызу өчен чара күрергә тиеш. Әлеге канализация законлы түгел дигән сүзләр дөреслеккә туры килми. Бу объект шәһәргә нигез салынгачта төзелә. Ул исәпкә куелган, аның хуҗасы бар. Аңа хезмәт күрсәтәләр. Башкарма комитет вәкиле әйткәнчә, шәһәр бюджетында андый акчалар юк. Яңа канализация турбаларының проектын ясау гына 41 миллион сумга төшәчәк. Алар республика хөкүмәтенә мөрәҗәгать иткән, әмма мондый өстәмә канализация салу өчен бюджетта акча каралмый. Шуңа күрә хәзер федераль программаларга гариза бирергә җыеналар. Без үзебезнең карамакка бирелгән объектка гына хезмәт күрсәткәнлектән яңасын төзү безнең вәкаләтләргә керми. Бүген судта әлеге эшне караганда республиканың төзелеш һәм экология министрлыкларын да җәлеп итәргә дигән нәтиҗәләргә килделәр. Киләсе утырыш 24 августка билгеләнде. Түбән Камадан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Казандагы татар гаиләләре өчен сөенечле яңалык. 2 дистә елга сузылган хыяллары тормышка ашты. 18-нче татар гимназиясенә янкырма төзиләр. Ул 1 сентябрьгә әзер булырга тиеш. Бу көнне укучылар да, әти-әниләр дә озак еллар көтте. Яңа мәктәпкә тиң корпус 300 балага исәпләнгән. Димәк, урын җитмәү, кысынкылык кебек кыенлыклар бетә. Балаларга кайбер дәресләрне башка мәктәпкә йөреп укыйсы да булмый. 18-нче гимназиядә 600-га якын бала белем ала, ә мәктәпнең элекке бинасы нибары 250 укучыга исәпләнгән. Яңа корпус бу проблеманы хәл итәчәк. Төзелеш мәйданыннан Алия Хәйретдинова. 18-нче гимназия территориясендә эш кайнап тора. Тузан, тавыш, туктаусыз хәрәкәт, төзүчеләрнең аралашырга да вакыты юк. 1 сентябрьгә мәктәпне ачарлык итәселәр бар. Алар төп бинага истәп яңкырмасала, ул истәмә рәвештә 300 баланы кабул итә алачак. Яңа корпуста хореография, спорт заллары бар, сыйныфлар заманча җиһазландырылган. Безнең иске бинада бары тик 46 бала ашый аладыр ашханәдә. Шуңа күрә безнең 500 баланы берничә катка бүлеп ашатырга туры киләдер. Хәзерге бинаны карасагыз, бу ашханәдә 200 баланы без бер юлы ашата алабыз. Менә бу кадрларны без 2020 елның октябрь аенда төшердек. Ашханәдә алма төшәрлек тә урын юк. Эссе 600 баланы ашатыр өчен аларны 15 төркемгә бүләләр иде.
Монысы нибары 35 квадрат метрлы спорт залы. Элек урын җитмәгәнлектән өлкән сыйныфлар күрше мәктәпкә кереп укыды. Юл аша урнашкан мәктәптә 14 бүлмәне арендага алып торганнар. Шартларның кысан булуын белеп тә әти-әниләр балаларын шушында укытырга тели. 18-нче гимназиядә туган телдә белем бирелә, ул укытучыларның көчле һәм милли җанлы булуы белән дан тота. 11 000 квадрат метрлы яңа бинаны 2 ел элек президент Рөстәм Миңнеханов карары буенча төзи башладылар. 200 баланы бер юлы сыйдыра торган ашхана, рәхәтләндереп 364 кешене сыйдыра торган балконлы актлар залы, 500 квадрат метрлы спорт зал, һәм инде 4-нче катыбызда уникаль атриум 560 квадрат метрлы, анда инде бу укучылар безнең дәрестән тыш үзләренең иҗатлары белән шөгыльләнә алалар, проект эшләре белән шөгыльләнә алалар. Подрядчы оешма вәкиле сүзләренчә, яңа корпус тирә-юньне дә үзгәртте. Тротуары, двор изменился. Ишек алды тротуарлар, парк яңарды. Без бит төзеп кенә калмыйбыз, тирә-юньне төзекләндерәбез. Ут керттек, электр челтәрләрен алыштырдык, су трубалары яңарды. Электроснабжение, водоснабжение, теплоснабжение. Бүген төзелеш барышы белән Казан мэры Илсур Метшин танышты. Ул яңа корпус белән бер рәттән иске бинаны да карап чыкты. Шәһәр башлыгы әйтүенчә, хәзер балаларга заманча белем бирү өчен бөтен шартлар бар. Современный новый корпус. Заманча корпус, менә дигән бина. Иң мөһиме ул өстәмә 300 баланы сыйдырачак. Исеме дә җисеменә туры килеп тора. Галәм. Дөрестән дә укучылар өчен бу бинаны мәгариф галәме дип атасак та була. Галәм, вселенная. Это на самом деле вселенная знаний. Иске төп бина каясын дип сорасалар, бу сорауга тиз генә җавапны да кайтарып булмый, чөнки иске бина яңасыннан бары тик 2 катлы булуы белән аерылып тора. Аны да капиталь төзекләндерделәр. Инде бу бина башлангыч мәктәп булып калачак һәм яңа уку елыннан монда 320 бала укый башлый. 1 сентябрьдә 18-нче гимназия бусагасын 670 укучы атлап керәчәк. Укытучылар саны да арткан. Алия Хайретдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Тукай районының Новотроицкая авылында май айыннан бирле почта эшләми. Авыл кешеләре сүзләренә караганда, проблема көздән үк башланган. Моңа кадәр әлеге бүлекчә 3500 кеше яшәгән 5 авыл җирлегенә хезмәт күрсәтә. Хәзер коммуналь хезмәтләр өчен түләү, хат җибәрү яки посылка алу өчен яршаллыга барырга кирәк. Яисә атнага 3 тапкыр газета алып килүче почтальонны көтәргә. Ни өчен шундый хәл килеп чыккан? Сәбәбен Гөлнара Миңнеханова ачыкларга тырышты. За квитанции все жалуются, то, что не доходит квитанции. Тукай районының Новотроицкая авылында почта бүлеге май айында ябылган кыенлыклар көзен үк башланды ди авыл халкы. Шул вакыттан бирле алар даими рәвештә газета, хат һәм түләү квитанцияләрен алудан туктаган. Биредә почтальон юк, аның вазифасын Чаллыдагы хезмәткәр башкара. Ул атнага 3 тапкыр килә. Привозят из города квитанции. Шәһәрдән квитанцияларны алып киләләр, кайвакытларны табып та булмый. Бу айда минем күршем иске квитанция буенча түләде. Очень тяжело этот было на почте. Роза Мамедаманова 7 ел элек Новотроицкая бүлекчәсендә почтальон булып эшли, хәзер пенсиягә чыккан. Почта хезмәтләреннән тыш башка товарларда сатарга туры килә иде дип сөйли. Если подписку не сделаешь. Подписка ясамасаң премия бирмиләр иде. Товар сату буенча план үтәмәсәң дә премия юк. Хезмәт хакы да элек аз иде. Сейчас почтальонов нету. Хәзер хатташучылар юк, моңа кадәр почтага 3 кеше килеп карады. Тик эштән киттеләр. Почта безнең эшләми, чөнки аларны сатарга мәҗбүр итәләр. Зарплата бәләкәй аларны. Люди приходят, маленько поработают, увольняются, заставляют продавать продукты. Новотроицкая урнашкан почта бүлеге якын тирәдәге 5 авылга хезмәт күрсәткән. Бу Новотроицкая, Суровка, Күперле, Шөкрәле һәм Калиновка авыллары. Монда 3500 кеше яши. Хәзер аларга Яршаллыда хезмәт күрсәтелә. Очень плохо, за каждой посылкой надо теперь в город ездить. Бик начар, һәр посылка өчен шәһәргә барырга кирәк. Телефон аша коммуналь хезмәтләр өчен түләп була. Сбербанк бүлеге ачылды. Әмма почтасыз бик кыен. Тукай районында 22 почта бүлекчәсе эшли. Хәзер Новотроицкая почтасына яңа хезмәткәр эзлиләр. Ул шуннан соң гына ачылачак. Постоянно встречаемся с руководством Почтамт России. Россия почтасы җитәкчелеге җирле бүлек башлыгы белән даими очрашабыз, халык белән дә эш алып барабыз. Новотроицкая авыл җирлеге башлыгы да ярдәм итә. Шулай ук төрле төркемнәр аша игъланнар да бирәбез. Без Татарстан почтасына Тукай районында кадрлар мәсьәләсен хәл итү һәм аларның эш шартлары белән кызыксынып рәсми хат җибәрдек. Мы улучшаем условия труда наших сотрудников. Без эш шартларын яхшыртырга тырышабыз. Бу елның апрелендә бөтен ил буенча компания 65 мең хезмәткәрнең хезмәт хакын арттырды. Моның өчен 3,6 миллиард сум акча бүленде. Без дә бу бүлекне эшләтеп җибәрергә телибез. Хәзер вакансияны ябыр өчен кеше эзлибез. Әлегә 5 авыл халкы Яршаллыдагы почта бүлегенә барырга яисә атнага 3 тапкыр шәһәрдән килүче хат ташучыны көтәргә мәҗбүр. Тукай районыннан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.
Теләші районында 35 ел элек төзелгән үзәк хастахананы төзекләндерәләр. 1987 елда уктыргызылган бина сәламәтлек саклау ил күләм проекты буенча яңартыла. Көзен монда авыруларны яңадан кабул итә башлаячаклар. Бүген ремонт барышы белән Россия Дәүләт Думасына Татарстаннан сайланган депутат Рөстәм Калимуллин танышты. Депутатлар бу атнада үз сайлау округларында эшли. Хастахананы февральдә төзекләндерә башлаганнар. Хәзергә су, җылылык трубалары, түбәсе тәрәзәләре алыштырылган, эшен моторлыйлар. Төзелеш 90 миллион сумга төшкән, тагын 12 миллион сумлык яңа җиһаз алырга җыеналар. Сайлаулар алдыннан 2,5 миллион артык мөрәҗәгать иттеләр. Шуларны 2025 елга хәтле бөтенсендәге тормышка ашырырга кирәк. Һәрбер әйбер искергән, менә Тләшәнең бу больницада искергән, хәзер менә яңа төсалды, яңа больница белән бер рәттә эшләячәк дип уйлыйм мин. Табибларга бүгенге көндә безнең невролог, психиатр, нарколог белгечлекләре юк. Быелгысы елны үзебез укыткан, целевой направление белән укыткан белгечләребез безнең быел безгә эшкә кайтачаклар. Үзе язучы, үзе рәссам, спортчы, Татарстанның ат казанган юристы да була. Бүген туган ягы Теләчедә хезмәт һәм прокуратура ветераны, юстиция киңәшчесе Фәнил Галиевка багышланган истәлек тактасы ачылды. Ул гомеренең зур өлешен гаделлек эзләүгә, кешеләргә ярдәм итүгә багышлаган шәхес. Катлаулы 90нчы елларда яңа оешкан Теләче районына беренче прокурор булып кайта. Фәнил Галиев Теләче районы тарихында чыннан да зур роль уйнаган шәхес. Катлаулы 90нчы елларда яңа оешкан җирлектә тәртип һәм гаделлек саклауны үз өстенә ала ул. Район прокуроры булып кайта. Өметсез бардым мин. Ничегенә мәйдан шуны дәрәҗәле кеше якташ дип, якташ ул кайта дип әйтсәгез, мин бардым. Дөрестән дә шундый яхшы каршылады. Менә ялкынга кайтам, шунда күрешәбез диде. Кайтты, күреште, карады. Бер заман уже кәгазьләрендә тутырган үзе шунда эшләгәч, кайтып та төште, эшләй башлады. Китапка мәхәббәт аны язучылык өлкәсенә китерде. Әлеге шөгыль аны гомер буе озатып йөри. 80 яшенә җиткәнче ул күп кенә мавыктыргыч хикәяләр, роман, повестлар яза. Профессиясе буенча инде детективлар гаҗәп әйбер түгел. Ул детективлар күп язылды. Ул танылган язучы. Ул детектив кына язган кеше түгел. Курдагы книжкасы моның башлана 57 елда. Әмма гомеренең төп эше итеп ул хукук саклауны сайлый. Башта диңгезче булырга укырга кереп, студент елларында водолаз булып эшләп, джаз төркем белән концертлар куеп йөргән Фәнил Галиев 30 ел дәвамында прокуратурада хезмәт итә. Төрле елларда Башкортстанда, Татарстанның Азнакай, Кукмара, Казанның Идел буе районнарында прокурор булып эшли. Озак еллар нәтиҗәле хезмәте өчен Татарстанның ат казанган юристы исемен ала. Мин 92 елда Теләче районы прокуратурасына тикшерүче булып беренче тапкыр эшкә кайткач, ул минем җитәкче, ул миңа беренче юллама биргән, ул мине менә чын тикшерүче прокуратура хезмәткәре эшенә өйрәткән кеше безнең җитәкчебез, остазыбыз. Тикшерә башлагач шактый гына кыенлыклар килеп туа. Менә шул вакытта без аңа йөгерәдек, инде ул безне алга таба буларны карап барыгыз, булай итәргә ярамый дип өйрәтә иде. Менә шулай итеп бар тик уңай яктан җылы хисләр белән искә алабыз үзебезне. Фәнил Галиевның киң кырлылыгын күпләр искәртә. Ул үзлектән гитарада уйнарга өйрәнгән. Уфология, НЛОлар белән кызыксынган. Үзе эшләгән районнарда карате секциясын алып бара. Пенсиягә чыккач та адвокат булып эшли. Шуңа Теләче халкы өчен ул бик якын һәм абруйлы шәхес. Ул яшәгән йортта истәлек тактасы ачылышы бәйрәменә дә якташлары күп җыелган. Фәнил Галиев соңгы 20 елда яшәгән йортта аңа багышланган менә шушындый музей бүлмәсе булдырылган. Биредә ул ясаган картиналар, ул язган китаплар, ул уйнаган музыка уен кораллары, аның карате киемнәре, китапханәсе урын алган. Биредәге һәр нәрсәгә әлеге гаҗәеп киң кырлы шәхеснең кулы тигән. Биредә аның рухы саклана. Исән булса, Фәнил Галиевка быел 83 яшь тулыр иде. Якыннары күңелендә исә ул мәңге яшь, оптимист рухлы кеше булып истә калачак. Теләче районыннан Рания Абдрахманова, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы. 2023 елның февралендә Татарстанда Федор Шаляпин туының 150 еллыгы билгеләп үтеләчәк. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов шул хактагы указга кул куйган. Тантаналы чаралар Рус опера җырчысының дөнья һәм ил мәдәниятенә керткән хезмәтенә багышлап уздырыла, диелгән документта. Оештыру комитетына Әсгать Сәфәров җитәкләячәк. Шулай ук аның составында мәдәният, сәнгать вәкилләре, депутатлар, министрлар, иҗади берлек җитәкчеләре бар.
Гомерләрне үлмәс җыр итәек дип җырлый иде ул. Бүген үзе үлмәс җыр булып халык күңелендә яши. Татарстан һәм Башкортстанның халык артисты Хәния Фәрхинең арабыздан китүенә 5 ел. Аңа ул чакта нибары 57 яшь иде. Бүген аны якыннары тугры тамашачысы искә алды. Кабер янында дуга кылдылар. Ул яшәгән йорт диварында истәлек тактасы ачылды. Хәния Фәрхи турында хатирәләрне Гөлназ Сайфетдинова яңартты. Онытылмый. Бүген дә аңа чәчәкләр алып киләләр. Хәния Фәрхи якыннары, дуслары, тамашачысы күңелендә 5 ел узган. Әле бүген дә аның арабыздан китүенә ышануы авыр диләр. Кояш бит ул безнең ягымлы, сөйкемле, яхшы. Ник шулай иртә китте, ышанасы да килми. Хава халыкка ничек суларга кирәк булса, аның җыры, аның моңнары шулай кирәк иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бүген Хәния Фәрхинең рухына дуга кылынды. Яңа татар зиратына якыннары, бергә эшләгән хезмәттәшләре, Күкмара, Әлмәт, Башкортстаннан дуслары килгән. Хәния өчен бөтен дөньяның татар халкы, аның иҗатын яратучылар, бөтен кеше дус иде аңа. Без аның курсташлары булу белән һәрвакыт горурландык. Без аның иҗаты белән һәрвакыт танышып тордык. Сагынабыз, җырлары көн дә җырлатабыз. Җырлары үлмәячәк. Җырларын тыңлау сайын җырлап. Репертуарында йөзләгән җыр. Алар күбесе күңел түрендә кирип калган хитлар. Кабатланмас тавышы, елмаюы шул җырларда, клипларда саклана. Хәния Фәрхи яшәгән йортта бүген истәлек тактасы ачтылар. Җырчы монда 2005-2017 елларда гомер иткән. Шуннан авыр. Ничек сезләргә бүген? Мен барыгызга да рәхмәт итәм туганнарга, дусларга. Хәнияны хөрмәт итеп килгәннәр өчен шуннан да бик рәхмәт. Ул мәңге яшәячәк, яшәр. Күршеләре аның белән аралашып, горурланып яшәгән. Шундый матур итеп сөйли, шундый матур итеп исәнләшә, шундый итеп матур итеп җырлый. Безнең квартирага кереп, минем иптәшем белән өстәл артында утырып, икәү бергә җырлыйлар иде. Гел безнең күңелләребездә инде. Гел күңелдә һәм бердә онытылмый аның җырлары безнең белән гел. Хәния Фәрхинең концерт директоры хәзер искә алу чараларының төп оештыручысы. Бүгенгесенә исә күршеләре белән берлектә әзерләнәләр. Моның өчен бик зур рәхмәтләребез әлбәттә инде әлеге йортта яшәгән барлык аның күршеләренә. Алар бөтенләй ризалык белдереп, әйдәгез әле бергәләп моны эшлибез дип тормышка ашырдык. Татар эстрадасының примадоннасы. Бер кеше дә әлеге урынны яулый алмаячак. Май аенда Хәния Фәрхигә туган ягы Тәтешледә һәйкәл куелды. Аңа кадәр музее ачылган иде. Җыр конкурсы оештырыла. 27 сентябрьдә Казанда искә алу концерты узачак. Гөлназ Сайфетдинова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы. Камал театрының яңа бинасын төзү утырышлар баткаклыгына чумган. Хәзер бинаның техник биремен үтәү һәм территорияның планын проектлау белән мәшгульләр. Аннары нишләячәкләр? Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасы яза. Татарстан йөзүчеләре исәбендә 12 медаль, шуларның 5-се алтын. Бу көннәрдә Казанда судагы спорт төрләре буенча дуслык уены дип аталучы халыкара ярышлар бара. 16 илдән 1000-нән артык спортчы җыелган. Спортчылар ярыш алдыннан нинди күнегүләр башкара, аларны нәрсә белән кунак ителәр? Илдар Сафиуллин. Бу әле финал түгел, шулай да спортчылар бик төгәл һәм җитди, чөнки сынаулы минутлардан хәл иткеч уеннар башлана. Вакытны заяга уздыручак түгел, спортчылар бу көннәрдә чын мәгънәсендә бассейнда яши. Эквадордан килгән спортчы ярышлардан бик канәгать, медаль яуласам тагын да шат булырмын ди. Без бик әзерләнеп килдек. Менә монда да күнегүләр ясыйбыз, трамплинга ияләштек. Сикру осталыгын югалтмас өчен даими кабатлап тору шарт. Бассейнда шәһәрдә бик ошый. Бассейнның икенче ягында синхронлы йөзүчеләр буыннарын яздыра. Дуслык уеннары кысаларындалар 30 июльдә генә ярыша башлый. Әлегә хәрәкәтләрне камилләштерәләр.
Халыкара ярышка әзерлек бассейнда гына түгел, коры җирдә дә бара. Менә бу бина спортчылар телендә әйткәндә коры бассейн дип атала. Ул мәзәктәгечә йөзә белмәүчеләр өчен түгел, киресенчә йөзү осталыгын кордагы шартларда арттыру өчен. Мисал өчен хәзерге вакытта без суга сикерүчеләр өчен махсус ясалган 3 метр биеклектәге каланчада басып торабыз. Аста су түгел. Инде спортчылар имгәнмәсен өчен менә шундый йомшак шакмаклар тутырылган. Без инде биектән курыкмасак та сикереп тормаска булдык, бары тик шакмакны гына аска төшереп җибәрәбез. Хәзер коры бассейнда Беларусь йөзүчеләре шөгыльләнә. Хәрәкәтләр шул ук сугына юк. Финал алдыннан бу бик тә кирәкле гамәл диләр. Подготовка была сложная. Безнең өчен Казанда узучы бу ярышлар бик җаваплы стартлар. Әлбәттә, җиңү максаты белән килдек. Кичә чыгыш ясадым, 6нчы нәтиҗә иде. Бераз кәеф кырылды. Бүген парлап сикерәбез. Быел бу безнең өчен беренче халыкара ярышлар, дулкынланабыз. Куна килсә ит пешмәсә бит пешә диләр бит. Халыкара ярышта туклану мәсьәләсендә югары дәрәҗәдә судагы спорт төры күп көч таләп итә. Шуңа йөзүчеләр итле ризыкларны сайлый. Чит ил вәкилләренә милли ризыгыбыз өч пешмакта бик тансак. Ярышның аерылгысыз тагын бер өлеше ул волонтерлар. 3000 якын спортчыны һәр адымда 200 дән артык волонтер узатып йөри. Алар үзләре юлдаш, үзләре тылмаш. Я начала волонтерить с 2018. Мин 2017 елдан бирле футбол буенча дөнья чемпионатыннан башлап бу вазифада. Аралашу ошый, ярышта спортчыларны озатып йөрим. Алар универсиада авылында яшим, тәрҗемә белән дә булышам. Алман һәм инглиз телләрен беләм. Оештыруда алар уникаль функциональ юнәлештә булышалар безгә. Ул командалар белән дә эшләүдә, аэропортта каршы алу, вокзалда шулай ук, спорт площадкасында әлбәттә тамашачы белән эшләүдә дә. Бер чарада Татарстанда волонтерлардан башка үтә алмый, үткәрә алмыйбыз без аларны. Менә ул спортчы өчен көтеп алынган мизгелләр. Ел буе тир түгеп әзерләнгән тырышлык нәтиҗәсен 2 секунд эчендә 3 метр биеклектәге каланчадан суга төшеп җиткәнче күрсәтеп өлгерергә кирәк. Сикерү техникасын суга чуму һәм башка таләпләрне үтәү шарт. Шуңа карап җиңүчеләр ачыклана. Россия җыелма команд составында Татарстаннан да 48 спортчы катнаша. Казанның Синтез клубы вәкилләренә дә өметләр зурдан. Кызганыч суга сикерүче Никита Шлейхер бераз имгәнгән, шуңа ул монда катнашмый. Бүген республиканың тагын бер вәкиле Мария Полякова чыгыш ясады. Баш тренер бу ярышның әһәмияте бик зур ди. Вполне достойно надо выступать у себя дома. Безнең өчен бу ярышлар бигрәк тә мөһим, чөнки без бит турнир хуҗалары буларак чыгыш ясыйбыз. Көндәшлек бик тә көчле, зур әзерлек белән килгәннәр. Дуслык уеннары Казанда быел җәен уздырылучы беренче халыкара ярыш. Йөзү, суга сикерү, синхронлы йөзүдә көй сынашалар. Бассейндагы уеннар 2 августка кадәр дәвам итә. Барлыгы 300 комплект медаль уйнатылачак. Илдар Сафиуллинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бу сезгә җиткерәчәк соңгы яңалык иде. Исән имин булыйк. Срочно нужны деньги? Мы поможем. Открываем летний сезон вместе. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте centrofinance.ru. Телефон 8 800 700 37 67. Вот мама и Светка, что видят разметку, которой расчерчена зеброю метка «Дорога», что надо сейчас перейти. А это водитель грузовика, что остановился у знака, пока мама и Светка пройдут по разметке, которой дорога расчерчена метка, и скажут «спасибо» знаком кивка. Так делают все, кому жизнь дорога. Возьмите за правило вы этот стих, пусть будет безопасный переход для двоих. Окна страны. Остекление коттеджей и объектов любой сложности. Подробности на сайте окнастраны.рф. Раскройте истинную красоту и блеск необузданной стихии в новом проекте казанского цирка «Дыхание льда». Старт продаж новых домов в топовом ЖК «Мой ритм» от Акбарсдом. Живите в ритме мегаполиса. Звоните 212 26 76. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бөгелмә баулазынакай Әлмәттә аяз көн 26 градус җылым. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы Алабугада кояшлы температура 27 градус.
Төньяктан Актаныш Агржи Менделеевскиде ысым жылылык 28 градус. Төньяк көнбатыштан Арша Кукмара Балтачта алмашынучан болытлы һава 27 градуска кадәр жылыта. Көньяк көнбатышта Булгарбай Шүпрәлдә алмашынучан болытлы һава температура 27 градус. Шиста Нурлат Мамадышта шулай ук алмашынучан болытлы һава 27 градус жылым. Алдагы көннәрдә синоптик хәл үзгәрми. Мәркәзебез Казанда кояшлы, явым-төшемнәр көтелми, температура көндез 26-28 градус жылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 52%. Җирнең магнит кырытыныш. Хәзер турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.